миңа карак дигән томга тагылган. Бер-беребездән башка тора да алмый торган шундый вакытлар булды. Соңгы вакытта без бераз гадиләнеп киттек. Кем акчаны күбрәк туздыра? Яхшы әйбер арзан тора алмый инде. Мөмкин кадәр алар белән күрешмәскә, аралашмаска үзем транжиры түгел, но акчаны санамыйм. Нәрсә биргәннәр шуңа риза. Котылмакчыйм. Сәлам дуслар, сезнең белән мин Айгөл Борханова һәм сез килдек итте шоу тапшыруның яңа чыгарылышын карыйсыз. Бүген бездә кунакта талантлы җырчы, мөлаем, шибәр хатын-кыз Рафина Ганиуллина. Сәлам, Рафина. Сәлам. Рафина Ганиуллина. Зәвыклы артист. Гадәти булмаган образлар ярата. Тормыш иптәше белән 3 бала үстерәләр. Иң зур теләге сәяхәт итү. Кыз йолдызлыгында туган. Сәламнар сезгә. Бардай бит. Аллага шөкер. Нинди яңалыклар белән яшәсез? Нәрсә белән гомумән яшәсез бүгенге көндә? Яңалыкларга килгәндә, беләсезме, ничектер көн туа да, үтә дә китә, ниндидер көндәлек мәшәкатьләр белән. Безнең инде бүгенге көндә эш үстергәч, алар теге бер артлы, барысы да бәләкәй. Ничектер менә күбрәк алар белән гаиләгә шумып яшибез әле бүгенге көндә. Шулай, аларның да үскән вакыты бер генә, шуңа күрә инде теге бергә ничектер менә көндәлек аларның уңышларына сөенеп, аларның һәрбер әйткән сүзенә, кызык сүзләренә шулай итеп рәхәтләнеп яшәп ятабыз. Миңа калса безнең белән күчәргә әзер кагыйдәләргә. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең 2 подсказкаң бар. Беренчесе, достыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин 2 дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Әзерме син? Әзер. Киттек, алайса башлыйбыз. Беренче сорауга күчәбез. Суларда җыры клибында су белән ничә кадр бар икән? 41, 42, 43, 44. Әлбәттә бу сорау авыр. Кадр дип әйтүем, менә аңлатып китәм инде, менә бер кадр икенче кадрга күчә. Менә алар анда күбәү һәм шуларның кайсы ничәсендә булды икән су. Су күренеше белән бәйләйме? Фонда да булырга мөмкин ул. Мин аны бик шәпләп карадым. Ничек иренмичә санап утырдыгыз аны? Шундый тапшыру менә сезнең турында гына. Ничә булырга? Монда инде белмим, шул туйымлап кына. Наугад бер санны әйтергә кирәк инде миңа. Так. 43 булсын. 43 булсын. 43 дигән җавапны алабыз, кабул итәбез. Бер җавап 42. Бер кадрга гына ялаштым. 42-не бөтенләй уйламадым. 43 дип уйлаганым. Ярар, менә шулай. Интуиция. Әзеррәк кенә. Әле бу уенның башыгына, бәлки ахырга кытаба тоемлавың әйбәтләнеп китерә. Киттек күчәбез дөреслек яки гамәлгә. Рафина, беренче булып нәрсә сөйлибез? Дөреслекме, гамәлме? Дөреслек булсын. Дөреслек булсын, дөреслекне сөйлибез. Рәзилне тыйнак, күп сүзле булмаган дип уйлыйбыз, беләбез бит инде әйме, уңдырсын да шундый кеше, сабыр кеше. Ә син үзең менә карап торышкан. Кызу шикелле, тиз эшләүчән, ничек сиңа шундый сабыр, күп сүзле булмаган Рәзил белән яшәү? Бераз гына тизәйтеп җибәрәсең килмиме? Менә шундый теге психларын чыгып китмиме? Кай вакыт? Менә дөресен генә әйткәндә, төрле периодлар булды инде, без бит инде 10 ел бергә. 10 ел. Минем шулай бик кызуланып киткән вакытларым да була торганы, үзем менә мин бөтен нәрсәне тиз эшләп куярга яратам.
Ләкин күрәсең теге бер-береңә ошый башлыйсыңдыр инде. Хәзер Рәзил миннән дә тизрәк эшләп куя бөтен эшне. Әйе, мин нәрсәдер әкренләнеп йөрсәм, ул шулай ук ияләнгән, безнең икебезнең дә бергә тиз эшләгәнгә хә. Миңа хәзер кисәтә. Без инде күпмедер дәрәҗәдә бер-беребезне беләбез. Әйе, шуңа ниндидер бер теге bir ритмга күчтегез. Әйе, бер ритмда тигез очыш дип әйтәсем килгән. Әйе, мотор сүзләр. Менә шундый. Ярый. Рәзил белән мөнәсәбәтләрегез бит тиз башланды, име? Рәзилдән дә бу сорауны сорадым. Инде аңа ничек булды икән, сәер булмадымы икән дип синнән дә сорыйсым килә. Менә бу 3 айлык вакытта сез өйләнеп тә куясыз. Әйме? Сиңа тиз баруы сәер булмадымы? Нәрсәдән чыгып әйтәм, безнең хәзер яшьләр, безнең вакытка килсәк, алар инде әйтәләр 1-2-3 ел яшәргә кирәк әле, бер-береңне белеп бетерергә кирәк әле дип әйтәләр инде. Инде менә бу 3 айда бергә булып китү синең өчен ничек булды? Монда инде без күбрәк ул вакытта икебез дә йөрәк белән эш иткәнбездер. Чөнки менә мәхәббәт уты шулай кабынып китте дә, һәм инде ул без теге уйлап та тормадык. Менә безгә бүтән беркем кирәк түгел иде. Без хәтта ул вакытта бер-беребездән башка тора да алмый торган шундый вакытлар булды. Бер һава белән суладык. Бәлки озаккарак сузып йөргән булсак, кавышмаганда булыр идек бәлки, кем белгән аны. Монда инде һәр кеше шулай ук йөрәген тыңларга тиеш минемчә. Шулай ук теге акылны югалтып түгел инде. Әйе. Рәсил синең артыннан мотор йөрдеме? Мотор бүләкләр, бәлки нәрсә сиңа? Мин бик андый, беләсезме, кемнәндер нәрсәдер көтеп тора торган андый кеше түгел. Мин әле яшь вакытта бигрәк тә мустакил идем. Миңа берәр дә кирәк түгел иде. Ничектер менә шулай үземне шундый позициядә тота идем. Миңа бары тик менә кеше белән комфорт, рәхәт булуы кирәк иде. Һәм менә мин нәрсәне сизә идем, без Рәзил белән булганда, мин аның белән үзем менә ничек тутам үземне, теге табигый халәтемдә. Менә мин аның белән үземне шулай тота ала идем. Һәм бу миңа ниндидер бер шундый билге булды, теге знак. Шушы кеше минем белән бергә булырга тиеш дигән. Минем кешем икән бу дигән. Минем кешем, миңа ошаган кеше. Менә һәрбер мизгел ничектер истә. Бер кинога бардык та, кинодан соң чыккач, сәгать төнге 2 булгандыр инде ул вакытта. Пицца ашадык. Минем бер дә ашаганым юк, шундый иң тәмле пицца иде ул минем гомеремдәге. Шулай әле дә бер нәрсә дә уздырып җибәрә. Менә шулай тәмле булып истә кала шул. Әйе. Без инде синең белән күчәбез киләсе сорауга. Онлайн концертны күпме кеше караган икән? Бу инде безнең ковид вакытларында төшерелгән онлайн концерттагы сезнең әйме? Ул безнең 5 апрель көнне куелган. Бу сезнең икенче концерт. Анда бар әле беренчесе? Беренчесе бар бит. Әйе, алар инде 2. Дуслар, истәде. Әйе, һәм шуның икенчесе ничә карау җыйган икән? Вариантлар. 13-тә 13,5, 14,5, 15,5, 16,5. Ничә булды икән? Подсказка бар дигән егез. Бар. Әйе, Елмайын. Икесе. Бигрәк мотор елмайдылар миңа, әйме? Икесен алып атабыз. Безнең кала 13500, 16500. Кайсысы дөрес җавап икән? 16,500. 16,500. 16500 дигән җавапны аласың син, әйме? Ярый. Без әлеге җавапны алабыз һәм дөрес җавап. Дөрес җавап. Шулаймы? 16500, әйе. Ничектер күп дип истә калган. Күп караганнар дөрестән дә. Миңа калса бу вакытта кеше инде концертларга сусагандыр. Концерт карасы килеп җыр. Үй сайын концерт куйдылар инде вакытта. Анда да шулай, конечно. Әйе, анда да шулай. Ләкин инде карап кына өлгер битәсе. Карап кына өлгер. Әйе, әле алайда үзегезнең студия шикелле җир бит ул, әйме? Ул безнең өйдә домашняя студия, әйе. Шулай да әйтәм бит, ул вакытта инде бөтенесе онлайн концертлар куя башлады. Менә безгә шуның кадәр игътибар күрсәткәннәр өчен рәхмәт әйтәсем килә тамашачыларга. Бик күп, дәсәм дә бик күп карау. Ярый, без синең белән дә дөреслеккә дә гамәлгә дә күчмибез. Киләсе сорауга күчәбез. Киттек, дуслар. Син тапшыруының 34-нче минутының 54-нче секундында нинди сүзләр әйттең?
Esке төшерергә кирәк. Атны тонуста тотарга кирәк. Әле ярый ул вакытта телефоннары юк иде. Гармония булырга тиеш. Ничек икән? Бу 4 җөмләдә әйтелгән анда, әйме? Әйе, алар барысы да бар анда. Интервьюдан. Әйе. Әбри Хабриевка сәламнәр. Әйе. Юллыйбыз. Так. Бирек канатлы. Канатлы сүзләр кебек яңгырап тора инде. Анда син дөрестән дә әзрәк фәлсәфиләргә дә киттең. Уйларың матур дип әйтәсем килә. Рәхмәт. Төрле вакыттан алынган сүзләр. Икенче булсын, ир-атны тонуста тотарга кирәк. Шулай дип уйлыйсыңмы? Бәлки син уйлап бетерә кирәктер. Да, кайсын әйтсәм дә мин Ярый, әле ярый ул вакытта телефоннар юк иде булсын. Үзгәртәм. Эшне сөйләсәң. Бүтән үзгәртмәйбезме? Юк. Төгәл. Булсын шулай. Ялгышсам инде. Алдык. Өченче җавапны алдык һәм дөрес җавап. Аллага шөкер. Рәхмәт, бик зур. Башымны бутадың. Әйе, мин шулай эшләп алам инде. Нишләп? Менә, мин шунысына сөенәм, монысында инде мин әзрәк туйымлау хисе. Әйе, бар, сизгерлеген. Очлулана башлады. Әйе, менә бит. Ярый, Аллага шөкер. Рәхмәт, бик зур тыңлаганың өчен мине. Ярый. Күчәбез, дөреслеккә гамәлгә. Димәк, Рафина, нәрсә сөйләбез? Дөреслекме, гамәлме? Нәрсә сөйләсең килә бу юлы? Хәзер гамәлне дә белеп карыйсы килә инде. Әйдә, белеп карыйк әле гамәлне. Әйме? Гамәлне сөйләдек. Без хәзер студиябызга Разилне чакырабыз һәм аның белән бер уен уйнап алабыз. Разил минем урынга утырачак һәм мин сезгә кадр артыннан сораулар бирәчәкмен. Мин сезгә сезнең турында сораулар бирәчәкмен һәм сез күзегезне йомып бер-берегезгә күрсәтергә тиеш буласыз. Кем турында икән бу сорау? Сез бер-берегезне күрергә тиеш түгелсез? Шуңа күрә ихлас күңелдән күзләрегезне йомыгыз дип соравым. Сез әзерме? Әзер. Әзер. Беренче сорау. Кем яхшырак ашарга пешерә? Ярый, җавапларыгызны алдык. Кем озаграк йоклый? Төрлечә була. Ярый. Кем малайларны төрле түгәрәкләргә йөртә? Ярый. Кайсыгыз шаянрак? Ярый. Кем акчаны күбрәк туздыра? Разил. Соңгы вакыт. Аха, ярый. Малайлар еласа, аларны кем ешрак юата? Ярый. Кем күбрәк китап укый? Җавапларны алдык. Кем күбрәк сәяхәт итәргә ярата? Кем акыллырак? Кем күбрәк ярата? Кем көчлерәк ярата? Ярый, бөтен сорауларыбыз да бетте. Сез әфәриннәр. Җавапларны күрерсез тапшыруны арагач. Рәхмәт, бик зур. Менә сезнең гаиләдә дә кем икәнен белештек инде әзрәк кенә. Ашыкладыгызмы? Ашыкладык. Әйе, безнең тамашачыларыбызга да бу ашыкланды. Үзегезгә дә ачыш. Үзегезгә дә ачыш булды. Рәхмәт, бик зур. Инде тапшыруны карарсыз, үзегезнең җавапларыгызны күрерсез. Без күчәбез киләсе сорауга. Болгар радиосы белән берлектә оештырылган каз өмәсендә
Син киген кием нинди төстә иде икән? Сары, яшел, зәңгәр яки ак? Эштән сары минем костюм иде, өстән кара куртка иде. Кайсы җавапны алабыз? Ә кайсысы кирәк соң? Менә кайсы кирәк син анысын үзең сөйлә инде. Шул сары белән, монда бит кара дигән вариант яшел, юк зәңгәр, икән ак. бит. Мин әле кара дип күз нитеп утырам. Сары. Мин Түгел, хәтерлисең? Түгел хәтерлим. Яшел түгелме? Юк. Зарина Хасаншина белән анда биеп тә йөрдек әле без ике якка. Казлар шайкарга бардык Шишмәгә. Хәтерлисең икән әле. Дөресен дә шулай, һәм инде дөрес җавап. Сары төстәге костюм иде, Заринәдә яшел төстәге иде, шуңа күрә мин яшелне дә әле кыстырдым. Шулай яшел. Без игезәкләр кебек янда. Әйе. Ничегрәк үтте бу өмә? Ничегрәк булды ул Ой, сиңа шундый якын күңелле ул булды сиңа? ул. Әйе, без бит инде үзебез казлар йылкып үстек. Безнең ел сайын без 5 кыз бит инде 5 бер туган кыз гаиләдә. Ничектер шулай була иде, гел каз 5 каз бәбкәсе чыгара торган иде. Шулай Әйе, бишебезгә 5 каз. Әйе. Шулай торып аны бик матур итеп инде казлар үсеп җиткәч, аны бит инде шул яуганрак вакытта суыта башлагач бит инде элеккеге шушы гадәтләргә таянып бездә шулай мунчага төшеп ул вакытта инде әлдә хәтерлим теге чүпрәкләрне юешләтеп каз өстенә җәеп аны башта үтүкли идек. Аннан аны мамыгы шулай йомшак кына иттереп алына. Әйе. Менә кая ничектер бездә шулай эшли торганнар Арча районында. Һәм аннан инде ул казларны иң авыр эше шул йолку инде аны. Аннан әкренләп чистартып каз бик тәмле инде. Инде бик тәмле менә ашысы килеп утыра. Каз инде дип әйтә торганнар. Дөрес, әйе. Бу сорауга да инде дөрес җавап бирдең. Без синең белән дөреслеккә гамәлгә күчмибез. Киләсе сорауга күчәбез, киттек. ВКонтакте социаль челтәрендә Рәзил белән беренче фото нинди датада куелган? Кайсы көнне куелган икән? 12 август 14 елның 13 августмы, 14 августмы, әллә 15 августмы? Ничек дип уйлыйсың? Бәлки бу даталар нәрсә беләндер бәйледер. Нишләп шулай соң гына булды икән ул? Менә белмим шул. Безнең 7 августта туй көне иде. Шулай соң гына куелды микән дип. Бер кемгә дә күрсәтмәгәнсең. Беренче уртак фото. Әйе. Ә нинди фото микән ул? Бик матур, мөлаем фотография. Фотосурәт. Син җавап биргәчнән мин сиңа ул фотографияны күрсәтермен. Ярый. 12-седер дип уйлыйм. 12-седер дип уйлыйсың. Миңа калса сиңа тагын бер уйлап бетергә кирәк. Рәзилдән шалтыратып сорасам буламы? Куям без мин аны. Так. 14 булсын ярар. Пәнҗешәмбедән пәнҗешәмбегә. Ярар. Башта шулай уйлаган идем. Бәлки буталамдыр инде хәзер ярар. Булсын 14. 14. Ярый. Калдырабыз 14 дигән җавапны, 14 август дигән җавапны һәм дөрес җавап. Дөрес иде 12-се. Гел мине бутыйсың. Син бик барасың белән юлга. Мин сөенәм, иң мөһиме мин дөрес җавап бирәм икән. Но мин сине боррам да син. Миңа шикерә инде шулай Инде итергәч. менә шикермәскә тиеш. Үзеңнең сүзеңдә торырга кирәк. Без сезнең белән рәхәтләнеп күчәбез дөреслек яки гамәлгә. Ура! Рафина, нәрсә сөйләбез? Мин шатланам әлбәттә. Дөреслекме сөйләсәң, гамәл сөйләсәң? Дөреслекме булсын. Әлегә дөреслекне сөйләбез, әйме? Әйдә костюмнар турында сөйләшеп китик, әйме? Костюмнар, образлар, сезнең инде үз стилегез бар. Һәм ул әлеге үз стилегездә сез әлдә эшлисез, әлбәттә инде. Менә шул образларны син каян уйлап чыгарасың, каян ул синең башыңа килә, ничек килә, нәрсәләр белән, кемнәр белән илһамланасың икән? Шул образлар турында сөйләп китәбез. Иң авыр четерекле шундый өлкәләрнең берсе инде бу хәзер, чөнки шул кадәр бөтен нәрсә тиз үзгәрә, бөтен нәрсә шундый тиз алмашына. Шул вакытта үзебезнең ниндидер традицияләрен дә саклап каласы килә.
хәзерге вакытта менә элек мин бик яратам экспериментировать итәргә. Анарысын бер ара ничектер ул эштән куркып калдым мин. Бәлки бер сәбәп булдымы? Тәнкыйтьләү күбрәк булдымы? Тәнкыйтьтән дә түгел инде, ничектер үзгәрәсе килепме инде. Ләкин менә хәзер тагын кайта ул миңа шундый барбер гади булмаган образлар, ничектер менә илһамланып китерә кирәк. Соңгы вакытта без бераз гадиләнеп киттек, дөресен генә әйткәндә. Хәзер менә яңа көчләр белән башта туу бирә инде ул менә яңа идеялар. Алла бирсә, ниндидер шундый көтелмәгән, кызыклы, эффектный шундый образлар эшләр бездә. Карап торышка да ул бик кызыклы карарга. Карыйсы килә, җентекләп карыйсы килә. Менә ничектер катлаулырак образлар тудырасы иде, теге стилистлар күзлегеннән карап. Әлбәттә инде без клиплар төшергәндә, төрле съемкаларда, фотосессияларга, стилистларга да мөрәҗәгать иткәнебез бар. Аларга барганда да бит инде син миңа бер нәрсә сайлагыз әле дип түгел, син үзеңә нәрсә кирәген якынча барбер аңлыйсың. Һәм шуңа күрә ул инде синең кыяфәтеңә карап, рәвешеңә, нәрсә әйтергә теләвеңнән киемдә шулай сайланырга тиеш. Бик авыр, ул дөрестән дә җиңел эш түгел. Артык теге бүгеп тә җибәрергә ярамый. Менә шул бер урында гына ниндидер бер шама хисе белән булырга тиеш. Үзеңә туры килгән образлар тудыру, ул инде бер үзе бер осталык. Менә бу образларга килгәндә, костюмнарга килгәндә, синең һәм Разилнең образы, мәсәлән, икәү итеп алсак, алар якынча ничә сумга чыга? Төрлечә була. Бер костюмнар безнең 100 меңгә дә басты. Барбер кыйммәт дип әйтәсем килә инде. Хәзерге көндә бит инде ул кием бер тапкыр күрәбез дә, ул икенче тапкыр күргәндә яңа түгел. Шулай да сәхнә костюмнары алар инде арзан тора алмый. Чөнки анда барбер идея салына, анда ниндидер эксклюзив тукымалар белән эш итәбез бит инде. Шул яктан караганда барбер яхшы әйбер арзан тора алмый инде. Син күбрәк менә шул образларга килгәндә нәрсәгә басым ясыйсың? Булгандыр инде төрлесе, менә без барбер бурылып карасак, теге уңышлырак образлар була, кайберләр бик уңышсызрак та булырга мөмкин, әйме ул инде макияжда, прическада шулай булырга мөмкин. Бөтенесе бер образ битендә алар. Кай вакыт шундый матур кебек, халык аны мәсәлән бик яратып кабул итеп тә алмаска мөмкин, әйме тамашачы дип әйтик инде бу очракта. Хәзерге вакытта менә без уйладык инде теге яңа эскизлар, менә яңа башта туган безнең образлар, алар һичшиксез уңайлы булырга тиеш. Сәхнәдә менә ул синең хәрәкәтләреңне, басып торышыңны кисергә тиеш түгел, менә уңайлы булырга тиеш ул. Шул вакытта бүгәрләнә торган булмасын дип тырышабыз инде, әйме. Чөнки кай вакыт менә сабан туйларга гына да барасың, анда бит инде үтүкләп ятырга да я вакыт булмый, я мөмкинлек булмый. Шуңа күрә синең костюмың тартып чыгарып, менә дигән кыяфәттә булырга тиеш. Шулай. Аны булдыру бик авыр, ләкин менә без инде киләсе эшлисе образларыбызга иң беренче чиратта шушы әйберләргә игътибар итәрбез дибез. Һәм инде ул аерылып торырга тиеш, менә сәхнә костюмы булып янып торырга тиеш. Иң беренче шунысы. 2019 елда Кәмит Җавид тапшыруында ясалган фотода ничә кеше икән? Менә шундыйрак сорау. Димәк, җаваплар 11, 12, 13 яки 14. Ничә кеше булды икән? Әйдә шуны искә алыйк әле. Ул фотографияны бәлки син күз алдыңа китерә аласыңдыр. Яки без шалтырата алабыз. Шалтыратмасак рәхәтләнеп гамәл кылабыз. Әгәр дә син булса. Миянчаптыр бер яктан 5 кеше, бер яктан 5 кеше, 11-нчесе Җавид абый үзе булгандыр кебек. Дип уйлыйм. Без анда ялгышмасам 2 рәт булып тезелеп торабыз бугай. Мин әле анда зәңгәр шешекле күлмәктән булырга тиеш. Дөрес булса. Бар фактларга дөрес әлегә. Так. 11 булсын. 11 булсын. 11-не сөйлибез. Алдык 11 дигән җавапны һәм инде дөрес җавап
14 кеше басып торасыз. Мин әлеге фотоны сиңа күрсәтәм һәм Кемнәрдер килеп баскан мәлләндер. Әйе, монда җанатарлар да килеп баскан икән. әйе, янда кешеләр күп, шуңа күрә инде әлеге сорауны сайладык. Күчәбез дәреслек яки гамәлгә. Нәрсә сөйлибез? Дәреслекме, гамәлме? Гамәл булсын бу юлы. Әйдә, гамәл булсын. Июль аенда күпме акча түккәнсең икән? Безгә банкның кушымтасын күрсәтергә кирәк булачак. Ничек карайсыз соңга? Июль айында. Әйе. Ну, карап карыйк, белмим, Әйдә, әйтә карап карыйк. да. Әйдә. Син безгә аннарысын әйтерсең күрсәтәсеңме син или күрсәтмисеңме? Син иң башта үзең кара. Аннарысын инде риза булсаң, Минем да телефон тотмыйш. ә мин сиңа хәзер Wi-Fi җибәрәм. Әйе, әлбәттә, барысы Котылмакчы. Так, Wi-Fi. Ну, у меня расходы в июле торамында. Ну-ка. Әйтерлекме аның соны? Ну, белмим инде кемгә ничек тоеладыр. 71,943 тора. Бу Бу расход. синең өчен ничек? Менә бу расход дип әйтегәндә, синең өчен ничек? Күпме, әзме, яргынамы? Юк, күп инде бу. Мен хәзер теге исәпли башладым инде, кая китте икән акча. Юк, анда переводлар да бардыр ансы. Мин теге үзем транжиры түгел, но акчаны санамыйм. Дөрестән дә теге күпме китте, күпме чыкты дип алай торып санаганым юк. Просто беләм артыгын тотмаганны. Нәрсәгә менә син күп акча сарыф итәргә, акча түгәргә әзер? Хәзер кием беренче планда түгел. Илек мәсәлән, әйе теге образларны инде еш алыштырырга ярата идем. Хәзер мин ничектер бар гардеробны бүтән төрлерәк иттереп, гардеробка бүтән төрлерәк итеп сарыф итәм акчаны. Әйтәм бит, акчаларым күп булса, сәяхәтләргә һичшиксез йөререм. Рәхмәт бик зур әлеге җавабың өчен. Без инде күчәбез соңгы сорауга. Рәсми төркемендәге соңгы пост нәрсәдән гыйбарәт? Яңа җыр рекламасы, кухня рекламасы, концертларны сагыну турындамы яки гаилә белән фотомы анда тора? Ай. Нәрсә микән инде? Миңа калса, син әлеге төркемеңә бик озак вакыт инде кергәнең юктыр. Юк. Мин соңгы вакытта гомумән бераз интернет белән ничек дип әйтим? Элемтәне үзеп тордың әзрәк. Әйе, элемтә бераз үзелде. Так. Нәрсә булырга мөмкин икән анда? Монда кайсы да булырга мөмкин инде, ләкин менә кайсысы соңгысы? Кухня рекламасы, инде кухня микән инде ул? Белмим. Ансы да бар, әйеме? Анда. Белмим, монда кайберләре уйланып чыгарылганда булырга мөмкин. Булырга мөмкин. Кайсысы әйдә менә шуннан китеп, кайсысы төгәл бар дип хәтерлисең? Монда миңа калса яңа җыр рекламасыдыр. Бар, әйме? Әйе. Һәм гаилә белән фото. Белмим, бәлки инде ул группаны төркемне күптән алып бармый торганнардыр. Концертларны сагыну турында нәрсә булырга мөмкин? Концертларын сагыну турында булсын, бәлки шундый берәр пост булгандыр. Шуңа пост, әйме? Әйе, шуның берәр инде репост булгандыр бәлки. Бәлки. Алабыз синең әлеге җавабыңны һәм дөрес җавап. Юк, ул шуның кадәр бер нәрсә дә язылмаган, инде күптәннән анда бер нәрсә язылмый, һәм анда кухня рекламасы тора. Димәк, минем төркемне Әйе. үзләренең шәхси Төркеменә әйләндерә башлаганнар. Әйе. Шуңа күрә моны карарга кирәк. Без инде хәзер күчәбез синең белән дәреслек яки гамәлгә. Соңга булып, Рафиня, нәрсә сөйләбез, дөреслекме әллә гамәлме? Синнән генә тора, мин инде бер нәрсә дә әйтмим сиңа. Дөрестлек булсын. Дөрестлек булсын. Синең тормышыңда булган иң мөһим һәм иң кызык тормыш дәресе ниндиләр? Иң мөһим дигәндә, ул кызык та булмаска мөмкин. Белмим, теге җиддиләрдән санасак инде, менә безнең әнинең ширләп киткәненә хәзер 8 ел була икән инде бу ел кыз, әйме?
тормыш дәресе инде ул, менә ничектер шул инсультны кичергәннән соң безнең әни мөстәкыйль булып ахырга кадәр тернәкләнеп бетә алмады инде. Бүген көнгә кадәр менә ул сөйләшә алмый һәм менә ул вакытларда теге артка борылып карасак тагын бер кат әни белән сөйләшеп утырулар ничектер тиз булган безгә. Ярар әни аннары сөйләшербез дип вакытны кызулыйбыз, безнең үзебезнең эшләр мөһимрәк булган. Ә менә бүген көндә әни сөйләшә алмый. Шундый сөйләшеп утырасы килә. Һәм инде ул ничектер бер үкенеч кебек дәрес инде ул. Әниләрне, әти-әниләрне мөмкин кадәр тәрбияләү һәм кадерләү турында әйтер идем. Бүтәннәргә дә менә соңга калмагыз дип. Менә шундый дәресләрнең берсе. Үземдә миндә бу уйлар миңа үземә дә якын. Һәрбер Илсә апаның концертында да булды. Ул да әйтә, әниләрегез әле, әтиләрегез, әниләрегез сезнең янда булганда төшереп калыгыз, алар белән сөйләшеп калырга өлгерегез дип ул да әйтә. Миңа да бик якын бу фикерләр дип әйтәсем килә. Инде кызыгына кайтканда, мәсәлән, бәлки яшәрәк чакта булгандыр. Кызыкка кайтканда нинди кызык дәресләр булды икән инде ул. Бер шундый хәл булган иде. Мин Арча педагогия коллеятына укырга кирдем. Миңа ул вакытта 15 яшь. Хәзер беренче курсны тамамлап киләбез, ә мин тулай таракта тора идем инде. Ләкин минем үз төркемдәшләрем белән түгел, бүтән инглиз теле факультетында укучы кызлар белән, алар миннән олораклар иде. Шулар белән менә 4 кыз яшәдек. Шуннан соң мин инде ул вакытта теге ничектер миңа ничек әйтәләр, шулай булырга тиеш дигән позициядә. Һәм инде минем иң читен урыны менә ул бүлмә бәләкәй генә, анда шкаф тора иде шулай. Ул шкафның артында минем кровать. Анда кирип булмый менә кроватьның башыннан гына. Мин шундый теге нәрсә биргәннәр, шуңа риза. Шулай итеп 1 ел яшәгән бит инде хәзер шушы бүлмәдә. Һәм инде май айлары җиткәндә хәзер бер заман ачыклана, безнең бүлмәдә әйберләр югалган. Минем бу бүлмәдә бик теге турасымда килми, без иртәдән чыгып китәбез. Мин анда шул сагат 9-ларда кайтып йоклый гына идем. И эшләремне хәтта шул без пианинода уйнагач, анда теге шөгыльләнергә бара торган идем. Дәресләрдән соң өстәмә шунда барып, әле мин библиотекада кирип дәресләремне әзерләп кайта идем. Мөмкин кадәр кеше белән мин бик авыр аралашып китәм менә чит кешеләр белән. Мөмкин кадәр алар белән күрешмәскә, аралашмаска дип менә мин шул шкаф артына кирип китә идем инде, йокларга гына. Кача идем. Ул яктан бәлки ул минем өчен уңайлы да урын булгандыр инде. Мин бит инде менә 5 балалы гаиләдән аерылып, үзем генә шулай чыгып киттем. Тулай торакта яшәү минем өчен авыр бирелде, әнидән өзелеп. Шуннан соң хәзер әйберләр югалган безнең бүлмәдә. Бер кызның сәгате, көмеш сәгате. Шуннан соң тагын кемнеңдер нәрсәседер югалган. Карыйм, ә минем дә чыгарылышка дип алып кайткан ак блузкам бар иде. Шул да юк. Юк, Хәзер мин моны инде теге үзем буталганмындыр, монда калдырмаганмындыр дип нитәм инде. Әле һаман үземне гаепли торган, шундый читенсенә торган, шундый әле теге ачылмаган менә шундый гөл бөресе инде. Хәзер бер заман тоттылар да миңа ягып куйдылар бөтен гаепне. Шушы гына урлый ала дип. Менә шушылай дип. Хәзер мин үземне яклап бер сүз әйтә алмыйм. Мин елыйм да елыйм. Елыйм, бер мине гаепләделәр. Хәзер полиция чакыртабыз, барыбер син икәнен беләчәкләр. Лучше син хәзер үк әйт, син урлаганыңны, гаебеңне таны дип инде. Мин хәзер куркам инде, мине теге этләр белән алып китәләр икән. Куркыныч, милиция сүзе бик куркыныч, сүзе куркыныч. Мине хәзер мәйтәм, барыбер син урлаган дип мине шайтып яла ягып калдыралар икән инде. Үземне яклап әйтә алмыйм, көчсезлегемнән җылыйм. Шул вакытта рәхмәт яугыры безнең инде класс җитәкчесе Филард Мунирович бер ничектә Рәфинә мондый адымга бара алмый дип, ул минем белән шулай иттереп, миңа бу яланы алдылар минем өстән. Ләкин әйберләр шул югалган булып калды инде. Миндә үземнең блузкамны югалган дип әйтергә кыймадым шул вакытта. Ләкин
берникадәр вакыттан соң ачыклана, шул бүлмәдәге бүтән бер кыз урлаганлыгы бөтен әйберне. Ул каян беленде, теге сәгате югалган кыз, аның номеры булган сәгатендә. Әнисе кунакка килгәч монда, булар тагын шулай ук бер бүлмәгә урнашканнар, мине инде икенче бүлмәгә урнаштырдылар икенче елда. Шул бу бит синең сәгать дигән. Һәм инде кем урлаганы ачыкланды. Кешегә дә булган инде хәзердә. Әйе, шуннан соң гына менә ул кызлар инде минем белән исәнләшеп йөри башладылар. Аңарчы мин уйлыйм инде миңа карак дигән томга тагылган булган дип. Ярлык дип әйтәләр бит булган. Ләкин менә ничектер инде аны барыбер зурга җибәрмәде. Менә безнең класс җитәкчесе әйтүемчә минем яклап киң җәмәгатьчелеккә дип әйтик инде. Мин бәлки барыбер карак булып калганмындыр инде. Анысын әйтә алмыйм, ләкин минем аннан соң бүтән андый хәлләр килеп чыкмагач, теге вакыт үзенекен барыбер күрсәтә. Күрсәтә, әлбәттә. Ләкин менә минем җибегәнлегем, менә шул вакытта җибеп төшүем, ул миңа бик зур сабак булды заманында. Үзеңнең теге кылган-кылмаган гамәлләрең өчен барыбер җавап тота белергә кирәк. Әгәр дә сиңа син дип эшләмәгән эшеңне тагырга маташалар икән, син ахырга кадәр барырга тиеш үзеңнең дөреслегең өчен. Стресс, әйе. Башка кешеләргә дә, безне караучыларга да бу теләк булып барсын, ирешсен. Җибегән булмагыз. Минем кебек. Шулай. Тормыш өйрәтә инде. Шуны гына әйтмәкчем, барыбер тормыш үзенекен өйрәтә. Инде начар эшләгән кешеләргә начарлык шулай ук кайта, яхшы эшләгән кешеләргә яхшылык шулай ук кайта. Рәхмәт, бик зур шулай торып, ачык итеп җавап биргәнеңә. Инде безнең тапшыруыбыз ахырына якынлаша. Безнең яшь буыныбызга нинди теләкләр әйтә алыр идең? Яшь буын безнең киләчәгебез. Бик теләр идем хәзерге буын шундый ачык булып, үз-үзләренә ышанучан булып, белемле булып, киләчәгебезне шун мәгънәсендә үз кулларына алып, менә без булдырабыз дип, мин ышанам, безнең яшь буын ул хәзер бик шундый талантлы, мөстәкыйль. Мин шаккатам хәзерге яшьләргә карап. Алар безнең буынга караганда күпкә яхшырак, күпкә камилрәк. Шуны онытмагыз, һәм дә нәрсә әйтәсем килгәне, татар телендә сөйләшегез. Менә. Татар телендә сөйләшергә бик мөһим, миңа калса шулай ук дөрес. Телләр ул безнең байлыгыбыз. Менә миңа урыс теле дә, инглиз теле дә җитә дип кенә түгел. Күпме телләр күбрәк белгән саен, сез шуң кадәрле кыйммәтлерәк булырсыз. Дөрес сүзләр. Бу безнең тормышыбызга, язмышларыбызга бик кирәкле сыйфатлар. Балаларыбыз татарча сөйләшсен иде. Амин, шулай гына булып торсын. Рәхмәт, безнең килгәнең өчен. Минем инде бер матур кичкенә бүләгем бар. Менә шундый матур кәнәфиләрне безнең кунакларыбызга бүләк итәбез. Матур кәнәфиләргә утырып сөйләштек, матур әңгәмәләр алып бардык. Инде безнең тапшыруыбызны шул кәнәфигә карап искә алырсыз. Рәхмәт, бик зур килгәнеңә. Беләсезме, ничә тәсе килә моны? Монда бер кнопкасына басып зурайтасы килә. Мин гел шулай уйлыйм. Бигрәк тә машина белән парковаться иткәндә, мин әйтәм, шундый кнопка булсын, кечерәйтеп кесәгә генә алып кирип китерергә тыгып. Моны да шулай бер кнопкасына бассаң, зурайып, рәхәтләнеп ялайтып китап укып утырырга булыр монда. Рәхмәт. Рәхмәт, үзер килгәнең өчен, вакыт табып килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Сез, дуслар, безнең Шаян ТВ YouTube каналына язылырга онытмагыз, комментарийлар языгыз һәм әлбәттә лайклар куегыз. Без сезнең белән саубуллашабыз. Безгә бүген Рафина Ганиуллина килде һәм китте. Хуш-хуш, сау булыгыз. Сау булыгыз.